Татарстан президенті Рүстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Чаллыда булды. Рүстәм Миңнеханов сәфәрен КАМАЗ автомобиль заводында җитештерү белән танышудан башлады. Монда К4 һәм К5 тип машиналары чыгарыла. Эш 1 минутка да туктап тормый. Соңрак киңәшмәдә КАМАЗ чит илләрдән куллана торган материалларны алыштыру буенча фикер алыштылар. Президент билгеләп иткәнчә, яңа шартларда өзексез эш алып бару мөһим. Көнкүреш техникасы заводының мөмкинлекләре арта. Чаллыда эшләп чыгарылган телевизорларга ил буенча ихтыяҗ зур. Акыллы суыткычлар заводы төзелеше белән дә таныштылар. Аларны елына 500 мең дана чыгарырга планлаштыралар. 800-дән артык кеше эш урыннары белән тәэмин ителә. Азык-төлек куркынычсызлыгы мәсьәләсен өйрәнү өчен президент агросила һәм Чаллы икмәге предприятиесендә булды. Казылык, ярым фабрикатлар, сырлар. Әлеге ашамлыклар һәр вакыт мул булсын өчен предприятие яңа линияләр белән тәэмин ителгән. Завод Азәрбайҗан белән Үзбәкстанны да ашамлыклар белән тәэмин итә. Конвейердан бер-бер артлы яңа пешкән икмәк күмәч килә. Рөстәм Миңнеханов завод эшчәнлеге белән танышты. Фарис Мөхәммәтов, Гүзәл Зәйнәкова, Татарстан яңалыклары, Чаллы.